Эфирді оңалықлар вақты студияда Олсын Үреева исемісіз. Бүгінгі шарлышының түп темлары. Кері қойтарып болмаслық юғалту. Әлметті соғыш ветераны Людмила Березовны соңғы юлға ұзаттылар. Сегодня мы провожаем ее в последний путь. Скорбим и склоняем голову перед светлой памятью настоящего патриота своей Родины. Көмек күш, тау көшерер. Қолабызда экологик акция ұзды. Şunday şaralarını ben büyük mühim deyip düşünüyorum. Çünkü ağaçlar bizden havanı çista tutarga buluşalar. Hem elbette şehirde de motor vatalar. Şehirge güzellik, yeşillik gerek. Бірдемлік һәм татулық рухында Бөгілмәдә 2 мөһим датаны билгеләп үттеләр. Бірдемліктә күш, Бөгілмә районы бүтін ауыл мәдәният жұртлары шушы матур концертта катнашалар. Һәм менә мин бүген үзем кайтам әле туган ягыма дигән җырны башкарам. Узган шимбе 8 ноябрьдә 105 яшендә Әлмәт районының иң өлкән кешесе, Әлмәт муниципаль районының мактаулы гражданы, Бөек Ватан сугышында катнашкан Людмила Березова вафат булды. Бүген яшьләр үзәгендә аның белән хушлашу узды. Теләге булган һәркем саубуллашып, аның батырлыгын искә алды. Сегодня мы провожаем ее в последний путь. Скорбим и склоняем головы пред светлой памятью настоящего патриота своей Родины. Людмила Березованы соңгы юлга озатырга туганнары, якыннары, шәһәр администрациясе, ветераннар оешмалары вәкилләре һәм хөрмәтле якташыбызга соңгы хөрмәтләрен күрсәтергә барлык теләүчеләр җыелды. Үз чыгышларында һәммәсе Людмила Даниловнаның шәһәр һәм ил тарихына бәяләп бетергесез өлеш кертүен ассызыклады. Те чуткие, добрые отношения, которые были у вас в семье, это образец для подражания всем. Людмила Даниловна радовала нас долго. Но хотелось бы, чтобы она была, конечно же, с нами еще больше. Мәктәпне бетергәч Людмила Березова хезмәт юлын геология разведка идарәсендә башлый. Тыныч тормышны сугыш үзе. 1941 елның августында аны Ярак көнчыгыш чигенә илне япон басып алучыларыннан саклау өчен мобилизациялиләр. Ул алгы сызыкта 4 елдан артык батырлык һәм фидакарлык күрсәтә. Аны 2нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, Японияны җиңгән өчен Жуков һәм күп санлы юбилей медальләре белән бүләклиләр. Сугыштан соң Людмила Даниловна геология разведка идарәсендә эшен дәвам итә. 1958 елдан Елховнефть нефть һәм газ чыгару идарәсендә эшли. Нефть тармагы үсешенә саллы өлеш кертә. Хочется сказать, что она действительно 2 фронта прошла. Это боевой и трудовой. Она действительно служила Родине. Людмила Березованың кызы Әнисе турында истәлекләр белән уртаклашты. Күз яшьләре аша җыелганнарга Әнисенең гаҗәеп яхшы күңелле һәм гадел кеше булуын сөйләде. Всех она любила и всегда приветы везде передавала. Всем приветы, всем шоколадки раздавали мы. У нас всегда стояла такая шкатулка с шоколадками. Кто к нам приходит, без шоколадок чтобы не выходили. Әлмәт районының мактаулы гражданы Бөек Ватан сугышында катнашкан Людмила Березованы 1 минут тынлык белән искә алдылар. Инде сентябрьдә үк район халкы милек салымнарын түләүгә белдерүләр ала башлады. Бу хакта Федераль салым хезмәтенең район ара инспекциясендә хәбәр иттеләр. Нинди салымнарны һәм кайчанга кадәр түләргә кирәклеге турында алдагы минутларда. Агымдагы елның 1 декабреннән дә соңга калмыйча, милеккә, җир, транспорт һәм аерым очракларда физик затлар кеременә салым түләргә кирәк. Шәһәр халкы хәбәрнамәләрне алдык, инде түләргә дә өлгердек ди. Оплачиваем налоги. Их всегда надо оплачивать. Это самое главное. Всегда оплачиваем и всегда, то есть мы вот прям, если нету у нас квитанции, мы бежим скорее
берем их и оплачиваем обязательно. Как пройдет, просто я ИПшник, поэтому налог не только после декабря придет. Поэтому, конечно, собираюсь оплачивать. Солым төлеушінің шәхси кабинетынан файдаланучыларға солым хабарнамәләре бортик электрон рәвештә килә. Әлеге сервиска тоташмаганнарга солым хабарнамәләре почта хезмәте тарафыннан җиткерелә. Исәпләнгән солымнарны берничә минут эчендә Россия федераль солым хезмәте сайтындагы шәхси кабинеттан яки дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинеттан файдаланып түләргә мөмкин. Милек салымнарын физик затлар налогы мобиль кушымтасы аша да түләргә мөмкин. Биредә кушымтага кергәч барлык бурычлар турында һәм нинди милеккә күпме түләүләр килгәне турында да мәгълүматны табарга мөмкин. Чтобы избежать неудобств... Почта аша салым белдерүләрен алуга бәйле уңайсызлыкларны булдырмас өчен салым органнары физик затлар салымнары мобиль кушымтасы яки салым түләүченең шәхси кабинеты аша электрон хезмәттәшлеккә күчәргә киңәш итә. Әгәр сезгә салым хәбәрнамәсе килеп җитмәсә, салым органына яки күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Необходимо обратиться в налоговый орган или МФЦ. Түләү кәгазьләрендә салымнарны тиз түләү өчен реквизитлар бар. Бу исәпләүләрнең уникаль идентификаторы, штрих-код һәм QR-код. Шунда искәртик. Милек салымнары салым органнары тарафыннан барлык ташламаларны исәпкә алып түләүгә куелган. Һәр муниципаль берәмлектә милек салымнары буенча ставкалар һәм ташламалар турында тулырак мәгълүматны Россия федераль салым хезмәте сайтындагы милек салымнары буенча ставкалар һәм ташламалар турында белешмә интернет-сервисыннан карарга мөмкин. 11 ноябрьдә иртәнге 9-дан кичке 8-гә кадәр Федераль салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча 16-нчы район ара инспекциясендә салым түләүчеләр өчен ачык ишекләр көне оештырылачак. Әлеге чара кысаларында белгечләр барлык түләүчеләргә милек салымнары һәм физик затлар керемнәренә салым буенча хәбәрнамәләрне үтәү тәртибе турында сорауларга да җавап бирәчәкләр. Әлбәттә, ике мөһим датага халыклар бердәмлеге көненә һәм Татарстан Республикасы Конституциясе көненә багышланган экологик акция узды. Район башкарма комитеты хезмәткәрләре, экология һәм төзекләндерү департаменты белгечләре һәм Азәрбайҗан диаспорасы вәкилләре шәһәрне яшелләндерү өчен үз көчләрен берләштерде. Катнашчылар уртак көч белән Әминов урамында барлыгы 33 агач утыртты. Яшелләндерү өчен юкә, өрәңге һәм шымырт сайлыйлар. Посадка деревьев уже определенное время уже идет, по городу высаживаются деревья и в дворовых территориях, как мы уже говорили ранее, поэтому продолжаться будет. Сегодня мы посадили более 30 деревьев, то есть акция будет продолжена. Табигатьне кайгырту, үз шәһәреңне ярату һәм иҗатка омтылу, төрле һөнәр ияләрен берләштерә дип саный Риман Сабуров. Аның 50-дән артык агач утыртканы бар инде. Туган ягымны үстерүгә һәм төзекләндерүгә үз өлешен кертүгә шатмын ди егет. Шундай шараларны мен бик мөһим дип düşünдем. Чөнки агачлар безнең һаваны чиста тутырга булышалар. Һәм әлбәттә шәһәрне дә матурлаталар. Шәһәргә гүзәллек, яшеллек керә. Үсентеләр Тамбов питомнигыннан алып кайтылган. Нәкъ менә әлеге тукымнар шәһәр шартларында яхшы үсә һәм югары декоративлыкка ия. Белгечләр шәһәр халкын юкәләр нәфис хуш исе белән, рәңге матур яфраклары, шымырт чәчәк ату һәм җимешләре белән сөендерер дип өметләнә. Они уже готовы, деревья крупные. Үсентеләр инде зур, шуңа күрә алар тизрәк зур агачларга әйләнәчәк. Әлбәттә, тамыр системасы зур булганга, үсеп китүчәнлеге кечкенә үсентеләргә караганда бераз түбәнрәк булырга мөмкин. Питомникта да казып алганда төп тамырларның ниндидер өлеше зарарлана, ләкин барыбер практика күрсәткәнчә алар яхшы ияләшәләр. Но они все равно приживаются хорошо. Катнашчылар үсентеләрне махсус шундый тукымада килеш утырта. Белгечләр әйтүе буенча, ул тиз арада чириячәк һәм булай утырткан очракта питомниктан килгән махсус туклыклы матдәләр һәм аның тамыр системасы яхшы саклана. Әминов урамындагы яңа яшел аллея чын бердәмлекнең уртак изге гамәлләрдә тууын искә төшереп торачак ди катнашчылар. Агачлар озак еллар шәһәр белән бергә үссен өчен алга таба аларны экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре карап торачак. Үсентеләргә су сибеп, аларга әлмәтләр дә кушыла ала. Калабыздагы яшеллек иң күркәм табигый бизәк булса да, шәһәр архитектурасы, төрле биналары, күп катлы йортлары белән үзенчәлекле. Һәм ул үзгәлек һәр каланың үзенеке. Әлмәт бизәкләре ни турында сөйли? Бу сорауга җавапны алтын алмалар турындагы әкиятләр гитлары Калабыз халкы һәм кунаклары белән эзли. Шундый сәяхәтләрнең берсен Рәдифә Нугманова күреп кайтты.
Алтын алмалар турындагы әкият паблик арт программасы кысаларында колабызда 40-тан артык төрле арт объектлар булдырылды. Бу мураллар, бу әлбәттә скульптуралар, шуңа өстәп төсле инсталляцияләр. Бүген әлеге объектлар буенча төрледән-төрле кызыклы мавыктыргыч экскурсиялар һәр даим узып тора. Аваздаш фестивале кысаларында да мондый экскурсиялар булып узды һәм аның төп темасы колабыз бизәкләре. Сегодня вообще наша с вами задача найти орнаменты города, да? Колабыз бизәкләре ул әлмәт тарихы һәм аның яшәүчеләре дигән сүз. Күп милләтле халыкларның милли бизәкләрен уртак табигать, уртак тирәлек берләштерә. Бу парк сфераларны урап алган капка-коймаларда, бина бизәлешендә чагылыш таба. Ә менә кала тарихы муралларда, скульптура һәйкәлләрдә урын алган. Сәяхәтне оештыручы гид экскурсовод Ләйлә Шукалюкова шул хакта сөйли. Аңа теләктәшлек белдерер өчен экскурсиягә беренче тапкыр фикердәше һәм хезмәттәше Данис Әхмәтҗанов та кушылган. Но я вот впервые пришел на экскурсию ввиду различных обстоятельств, не мог посетить раньше, и очень интересно посмотреть на то, как она рассказывает об объектах паблик-арт-программы. Еще и нужно учесть, что маршруты у нас у всех разные, вот, и по ее объектам это уже ее маршрут. Кунаклар арасында Санкт-Петербург каласыннан килүчеләр дә бар. Елена Касымова кече кызы Арина белән биредә олысы Киру чакыруы буенча Әлмәтне булай матур итеп күз алдына да китермәгән идем, ди ул. Это то место, где человек может жить счастливо. Здесь настолько уютно, здесь настолько тепло, здесь такие люди, здесь совсем другие глаза у людей. Сәяхәт барышында экскурсияда катнашучылар мураллар тарихыннан тыш төбәгебездәге кара алтын сәнәгате тарихында белә алдылар. Ләтифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган атнада «Танцующие солнце» телевизион проектының йомгаклау төшерүләре узды. 5 бию дуэты үзенең уникальлеге белән проектның оештыручыларын таң калдырды. Биреге авырлыкларга карамастан үзләрендә көч, талант һәм биюгә хәвәслек тапкан гаиләләр җыелган. «Танцующие солнце» проекты бию чарасы гына түгел, ул музыка һәм хәрәкәтнең тормышны үзгәртергә, яшәү чыганагы биреп, шикләнгән мөмкинлекләрне җиңеп чыгарга мөмкин булуын күрсәтүче тарихлар белән таныштырачак. Монда җиңелүчеләр юк һәм булырга да мөмкин түгел. Оештыручылар барлык катнашучыларны махсус номинацияләрдә билгеләп үттеләр. Аларның иҗади индивидуальлеген ассызыкладылар. Проект яшь биючеләрне генә түгел, аларның әти-әниләрен дә берләштерде. Этот проект, во-первых, вдохновляет детей, мотивирует на будущее. Они загораются, они готовы дальше работать, они не остывают. У них интерес. В общем-то, этот проект вдохновил всех нас, и мам тоже. Мы тоже объединились благодаря танцам. И благодарны вам и за подарки тоже, и за вот этот чудесный момент оказаться звездами телевидения. Бу бию бәйрәмен Шанс бию мәктәбе җитәкчесе Гөлнара Уралова ярдәме белән тормышка ашыруга ирешелде. Ата-аналар бу бию бәйрәмен тормышка ашыруга ярдәмен күрсәткән бию мәктәбе җитәкчесе Гөлнара Уралова профессиональлыгын һәм балаларга карата сизгер мөнәсәбәтен билгелиләр. Хореограф ассызыклаганча, төркем форматыннан дуэтларга үзгәртеп коруның кайбер кыенлыкларына карамастан, катнашучылар бирелгән бурычны башкарып чыгалды. Һәр пар үзе яраткан биюне сайлады да, шул биюне бик күңелле итеп, чын күңелдән биеделәр. 3 декабрьдә «Танцующие солнце» проектының махсус чыгарылышында барлык дулкынландыргыч мизгелләрне күреп, катнашучыларның ихлас чыгышларыннан ләззәт ала аласыз. Күрми калмагыз. Бөгелмәдә татар мәдәнияте үзәге сәхнәсендә халыклар бердәмлеге көнен һәм Татарстан Республикасы Конституциясе көнен бәйрәм итүгә багышланган концерт булып узды. Анда районның халык фольклор ансамбльләре катнашты. Толырак Айсылу Минибаева сөйләр. Концертны татарлар, руслар, чуашлар, үзбәкләр, таҗиклар, мордвалар бергә башкарган милли биюләрдән башлап җибәрделәр. Шундый бердәмлек белән халык коллективлары үзләренең татулыгын, дус булуын күрсәтте. Бу халыклар бердәмлеге Татарстан Республикасы Конституция көнендә халкыбызның көче, үзара аңлашуының һәм бер-береңә ярдәм итүнең мөһимлеге турында искә төшерү булып торды. Все сельские дома культуры, Барлык коллективлар да үзләренең күп милләтле, күп төрле концерт номерларын тәкъдим итә. Шулай итеп, без халкыбызның этно-мәдәни мирасын саклау эшләрен тыгыз алып баруыбызны күрсәтәбез. Бергә биебез, бергә җырлыйбыз.
Татар мәдәнияте үзәге фойесында халык күп. Биредә иҗат коллективлары үзләренең иҗат җимешләрен, кул эшләрен тәкъдим итә. Күргәзмәдә үрелгән кәрзиннәр, агачтан ясалган сувенирлар да бар. Безнең авылда әбиләр кружокка йөриләр, тәпчекләр бирәләр, үзләре гүндән журналларда нәрсәләр күрәләр, нәрсә бәйләселәр килә, шуларны бәйләйләр. Осталар сату иткән арада артистлар сәхнәдә чыгыш ясый. Бу биюләр дә тирән эчтәлекле вокаль чыгышлардан. Һәр номер ватанга мәхәббәт һәм аның өчен горурлык белән тулы иде. Бердәмлектә көч, Бөгелмә районы бөтен авыл мәдәният йортлары менә шушы матур концертта катнашалар. Һәм менә мин бүген үзем кайтам әле туган ягыма дигән җырны башкарам. Җыр яңгыраганда йөрәкләр сөенә. Сәхнәгә халык сәнгате осталары чыкканда Россиянең җаны җанлана. Артистлар да, тамашачылар да бу көнне әлеге әйтем белән килештеләр. Айсылу Миңнебаева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.